Хөрмәтле сәламәтлек саклау өлкәсе хезмәткәрләре, ветераннарыбыз! Сезне һөнәри бәйрәмегез, медицина хезмәткәрләре көне белән ихлас күңелдән котлыйм. Медицина хезмәткәрләренә без иң кадерле хәзинәбез, сәламәтлегебезне ышанып тапшырабыз. Сез тормышның авыр вакытларында безгә һәм якыннарыбызга сәламәтлегебезне һәм киләчәккә ышанычыбызны кайтарырга ярдәм итүчеләр. Күпләрегез һөнәри бәйрәмегезне эш урыннарында каршылыйсыз. Дәрәҗәле һәм данлы хезмәтегез, сабырлыгыгыз, йокысыз төннәрегез һәм коткарып калган гомерләр, күңел сафлыгыгыз, игътибарлылыгыгыз өчен сезнең алда баш иеп, иң изге теләкләремне юллыйм. Республикада да, районыбызда да сәламәтлек саклау тармагында Күп эшләр эшләнә, күп үзгәрешләр күзәтелә. Дәвалау учреждениеләре базасы яңартыла, капиталь төзекләндерү эшләре алып барыла. Табиблар һәм шәфкать туташларының һөнәри үсеше өчен яңа мөмкинлекләр тудырыла. Аерым рәхмәт сүзләремне тармак ветераннарына әйткерәсем килә. Яшь буын аларның бәһасез тәҗрибәсенә хөрмәт белән карый һәм алар эшен намуслы дәвам итә. Бүген сез Безнең заманыбызның каһарманнары, хәзерге катлаулы чорда вазгыятьтә әлеге чир белән көрәшкә керткән өлешегез бәяләп бетергесез. Үзегезнең гомерегезне, сәламәтлегегезне куркыныч астына куеп, гаять авыр психологик һәм физик шартларда сез халык язмышы сагында торасыз. Без сезнең һөнәри осталыгыгызга ышанабыз, кылган гамәлләрегез өчен чиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Үзегезне саклагыз. Бәйрәм белән котлап, аяз күк йөзе, көндәлек эшегезнең мөмкин кадәр тынычрак үтүен, югалту ачысының азрак булуын телим. Сезгә һәм якыннарыгызга бәхет, гаилә иминлеге, тыныч көннәр, иминлек юлдаш булсын. Зур уңышлар, тотрыклылык, иң мөһиме, сәламәтлек телим. Бәйрәм белән!